Наҗия ханым, менә бу бош киеме бит инде, әйме, безнең мөселман хатын-кызлары гына кимидер моны. Моны, наверное, башка Төрле хатыннар кия моны. Урыслар да, татарлар да. Бу менә безнең вискоза, трикотаж. Аны кискене, кышкыны кисәгез дә була. Шубалар белән, пәлтәләр белән. Ничә метр тукыма китә моңа? Монда күп түгел, монда 80 сантиметр бардыр. 1 метр юдыр монда. Моның арткы өлеше дә бик матур, әйме? Әйе, матур итеп җыябыз без моны. И ул аны башлык кебек, теге шапка кебек үзе кия. Ул бәйләнгән кебек була аны. Бу минем заказ. Нинди шәһәрдә микән уттым. Алар тапшырабыз аны аны хәзер. Ясап бетерәбез. Баштан инәләр белән казыйбыз, аннан тегәбез кул белән. Аны шапка кебек киеп буланды, сүтәсе түгел. Юк, сүтәсе түгел. Менә монда сезнең альбом битләре ята, әйме? Күңелегездә йөрткән образны беренче кәгазьгә төшерәсез. Мин күбенсенчә аның кәгазьгә төшерәм кеше өчен, заказчик өчен. Чөнки ул минем башымда, аны төшермәсәм дә мин аны күрәм. Монда төрле эскизлар бар. Ачык күлмәкләрдә ясыйбыз. Ябык күлмәкләр дә бар. Иске фотолар яратам. Заказ бирүчеләр арасында күбрәк менә нинди күлмәкләргә өстенлек бирелә? Вечерний. Алар бездә әс. Индивидуаль күлмәкләр. Аннары менә хатын-кыз буларак шуны белән берәр нәрсә эзләргә тотынсаң, менә кибетләргә керсәң, ниме үзеңә тукыманы сойлап ала алмыйча интегәсең. Менә тукыманы ничек сойларга тәкъдим итәсез? Эмоцияларны ачып, йөрәкне ачып, нәрсә ошый шуны аласыз. Куллар белән аны сизеп, үзенә куеп, көзгедән карап, үзен яратып. Менә хатын-кыз бит инде һәрберсе мөселман булсынмы, дөньяви хатын-кыз булсынмы, киенергә ярата, әйме? Ирләр дә киенергә ярата. Менә ирләр дә киенергә ярата дидегез. Ирләргә дә киемнәр текмисездер бит. Тегәбез. Теге матур чапаннар кебек, матур жакетлар, камзоллар кебек, камзоллар. Күлмәкләр тегәбез. Костюмнар тегәбез, пәлтәләр. Менә ул ир кешеләр сезнең үзләре киләме, әллә инде аларның сөйгән ярлары алып киләме сезнең янга? Хатыннар алып килә. Ничек уйлыйсыз, хатын-кызга яраклашырга авырракмы, ир-аткамы? Менә кием теккәндә. Миңа авыр түгел. Хатын-кызларны, ирләрне дә яратам, аңлыйм мин аларны. Менә сез әйтеп киттегез бит, хатын-кыз ишегемнән кирип керә һөнәрханәмә, остаханәмә, һәм мин аны баштан аяк карап чыгам да, ул кеше турында уже 4 минут эчендә бәя бирә алам дидегез. Менә моны ничек шулай эшләргә була? Ул тәҗрибә белән киләме? Практик опыт. Тәҗрибә белән. Кешеләр белән күбрәк эшләсәгез, аны күрәсез, аңлыйсыз. Бу күренә. Менә безнең Казанда хатын-кызлар киенә беләме, ничек бәялисез? Күбесенчә түгел. Теге киенә алмый, күбесенчә. Менә нәрсә җитми аларга? Кыюлык, ничек әйтегез? Кыюлык җитми. Тәвәккәллек. Тәвәккәллек, әйе. Теге дөньяга ачыклык, ничек әйтергә? Күбесенчә ябык. Чәчәкләр кебек ябык, ачылмаган кебек. Үзләрне ачырга кирәк. Менә хатын-кызны бит инде бөрөдән чәчәккә ачтыра ир-ат, гадәттә. Дөрес, ләкин ир-атка хәтле дә үзне сизергә кирәк, ачырга кирәк. Ничек ябас, ничек ябырга, ничек ачырга дип, моны сизергә кирәк. Өйрәнергә кирәк шуңа. Менә шәхсән үзегез бик матур, башкаларга бик матур күлмәкләр тегеп биргән кеше буларак, үзегез ничегрәк киенергә яратасыз? Практичный кием, комфортлы кием яратам. Менә никах киемнәре теккәнегезне беләбез инде, әйме? Милли киемнәргә ничек менә Милли киемнәр без ясыйбыз, күлмәкләр, шулай камзоллар, жилетлар ясыйбыз. Баш киемнәре дә, түбәтәйләр, теге җимшак кәләпүшләр.
Минең киемнәрне бик яратам.